Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген безнең мәдәният яңалыклары тапшыруының махсус кунагы якташыбыз, Алтын Барс премиясе лауреаты Илназ Сафиуллин. Сәлам, Илназ. Сәлам баршагызга да, сәлам Рамилә. Бик шатмын, сезне күптән күргәнем юк. Менә Мингазовның Казанда булган концертында күрешкән идек, шуннан бирле очрашкан юк. Әлмәт кайнар сәлам сезгә, якташларым. Илназ, нинди яңалыклар бар иҗатыңда? Ой, иҗатта яңалыкларым бар. Яңа альбомым дөнья күрде, 5нче альбом, юбилейный альбом. Ул күбрәк социаль шелтәрләрдә һәм iTunes кебек шундый музыкаль платформаларда дөнья күләмендә. Шул яңалык һәм быел, Аллага шөкер, Алла бирсә, сезнең ярдәмегез белән сәхнәдә булуыма 15 еллыкны бергәләп билгеләп узарбыз. Менә шушында на фоне фонда Нефтче мәдәният сараенда узачак ул. 25 ноябрь мин барлык якташларымны көтеп калам, Рамилә. Татар популяр җырчысы Илназ Сафиуллин! Аплодисменты, мы начинаем! Әлбәт сәлам, дуслар, мондамысыз? Жырыйбызмы? Китте. Бер үпәсем килә күзләреңнән, исерәсем сөю сүзләреңнән, җилләр булып сарыласым килә, яланая кызган үзләреңә. Китте. Bir şişesi kire sırlarına, vay молодцы, yaktırdasın sırrı gözlerine. Mına şulay şaşıp bir nazlısın kire. Bir gele ay nurundan nurlu yüzler. Ручки выше, давай поехали. Bir übesin kire gözlerine, söyu sözlerine, jiller bulup sarılasın kile, yalanmaya ızgın izlerine. Gittik na gitarı. Söyu uşağında birli kabatlısın kile, isimini hislerinin tezgünlerin sürdür. Yaratasım kile var sizde yaktaşlar. Albiyetim bir nazlıysa kile şaşlarına, bir kuşasın kile dillerine, isenesin kile söyümden, bir bekle varı sizin bile. Илназ, син бит инде һәр әтидә булдың. Кызың Алила белән гел сторисларда куясың. Гомумән менә кызың балаң тугач, иҗаттан нинди үзгәреш тойдыңмы үзеңнең? Әлбәттә, җырлыйсы күбрәк килә башлады. Ул теге кемдер, мин алай әйтәм дә әйтеп куялар. Аха, өйдән тизрәк качасы килә башлады дип әйтеп куялар. Ләкин алай түгел. Киресенчә, нинди генә буш вакытым булмый, һәр вакыт гаилә белән, балам белән уздырырга тырышам, чөнки бала тугач, гомумән алганда, бала ул бик зур бәхет. Аеруча ират кеше өчен кыз бала туса, бу гомумән теге әйтеп бетергесез шундый зур хисләр. Шуңа күрә нәрсә үзгәрде? Һәр әтинең тормышы инде әти булгач үзгәрә. Һәр егетнең тормышы үзгәрә әти булгач. Якташыбызның тормыш иптәше Айгөл Сафиуллина Казанның театр училищесын тәмамлаган. Актриса буларак ул Илназның клипларында еш күренә. Гаепләнмәсин назлы уйларымны, гаепләнмәсин назлы кулларымны, каршы килмәсин утлы ялкыныма, син каршы килмә. Бу ялкында бергә яный кил яныма, кашма син кайнар хыялына. Без учабыз бик татлы гынах юлда, һәм яланга җаным минем учларымда, Син ян бүген минем кочагымда, син минем уйларымда, син минем хыялымда.
özegime alar terisini kökragime Suyuk uşağında, kaynar kuşağımda Direk olursun sen dilegime Bugün tıngla meni, bugün işit meni Hem qavatla sözlerini Şaşıp meni yarat Bugün sen meniki, bugün meni yarat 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 Мен сенің ойларымда Мен сенің хиялымда Бұл бүгін сен янымда Қара көзлеріме, қара өзегіме Алар тересini көкірегіме Сүйіп ұшағымда, қайнар құшағымда Тіреп болырсың сен тілегіме Бүгін тыңла мені, бүгін ешіт мені Hem qavatla sözlerini Şaşıp meni yarat Bugün sen meniki, bugün meni yarat Qavatla sözlerini Yaşırma sen, yaşırma gözlerini Sanap qına Sulaşını men unuttum bit Men yanadan juydim senle bulmasını Lezzetinin kire qabat işitesi Biz iki ut, iki günah feriştesi Bu mehabbet mizgillik mi, mengilik mi Sen aşık mı bugün Yanadan sen meniki, bugün meni yarat Bugün meni yarat Bugün meni yarat Gayiplenmesin nazlı uylarımı Gayiplenmesin nazlı kullarımı Karşı gelmesin utlu yakınıma Sen karşı gelme Alşı yanımda bugün meni yarat Hamne ijatыңа келгенде, әлбәттәге юбилей концертыңда яңа җырлар яңгыячакмы? Күбрәк хитлар да булачак инде 15 ел эчендә булган танылган ниндидер җырлар, әлбәттә яңа җырлар әзерлим. Яңа дуэтлар булыр Алла бирсә, тормыш иптәшем Айгөл белән, әтием Зиннур Сафиуллин белән. Шуңа күрә якташларны поддерживать итегез һәрвакыт менә бергә булыйк, йөришик. Seni canımda duyar Bulmasan da yanımda Nazlı söyu gazabımda Yanamın yalğız gına Düş bulup ün sataşa Sen yok şakta yanımda Yaratuğum yaraların Yaşıramın canıma Yapayalğız yazlarını Kiş almam sen bulmasan Kara köyüm türünde Sen ay bulup durmasan Kil bağırım yüreğimdesin Tiksin kaderlim
Син генә айлы түнем, назлы сөю газабына уралган сихри өнем, көнем нуры шылана, синсез күз яшьләремә сары күз булып сарыла, синсезлек яшәвемә. Yapayalnız yazlarımda Kiş almam sen bulmasan Kara köyüm türünde Sen ay bulup durmasan Kil bäğire Илназ һәм менә безнең тамашачыларга нинди теләкләр әйтер идең? Бүген безнең яшьләр көне. Мин башлармын яшьләребездән. Хөрмәтле безнең талантлы, сез барыгыз да бик талантлы. Айрыша Әлмәт яшьләре әйбет. Мин үзем Әлмәт ягыннан булгач, монда минем бала чагым узды. Шундай үсмер чагым узды. Аннары гына Казаннарга китеп бардык. Һәр вакыт бергә булыгыз, талантлы булыгыз. Өлкәннәр сүзләренә колак салып үзегезчә эшләгез һәм шул вакытта барысы да яхшы булачак. Инде тулайым алганда әлмәтлеләргә һәр вакыт уңышлар теләп калам. Һәр вакыт безгә күрешергә язсын һәм инде 20нче елда күрсәтте, бу елда күрсәтеп бара. Иң мөһиме, дусларым, ул сәламәтлек. Сәламәт булыйк. Сәламәт булсак, бөтен нәрсә матур күренә, дуслар. Шулай. Илназ Сафиуллинның быел 5нче музыкаль альбомы дөнья күрде. Якташыбыз төрле яктан сәләтле. Репертуарындагы күбесенчә җырларга сүзләрен, көен ул үзе яза. Шулай ук клиплар авторы да ул. Клипмейкер буларак татар эстрадасы артистларына да клиплар төшерү белән шөгыльләнде. Үзенең клиплары да фәлсәфи, уйландыра торган. Рәхмәт, эритеп яндыра күңелемне. Рәхмәт, битараф шәмнәрен. Рәхмәт, тәкъдирен мәхәббәт хәйләседер. Ишекләрен ачак, тик серләрен шикле. Рәхәт, җаныңа сәяхәт чарасыдыр. Ахыр чиктә татлы елмаюын бәрәкәт. Кил һәм яладан рәхмәт. Исемең мәхәббәт җәймәседер. Кабат урый түрә җылы юрганына. Белмәдек, язмыш бүләк иткән тормыш серләре. Килмәдек, юл шатында күрдем синең эзләрен. Сизмәдек, корытылган вакыт кыйбыз, сындырылган сөю, сүзсез сүнгән йолдыз. Бүген генә җибәрдем яннарымнан. Шын барлыкта тәмам, төшләремдә дәвамы. Кайда ұшкан диген, кайдан килгән диген, айга киткән мизгелләр ташкыныдыр. Очраштылар алар хәтер кочагында. Зинһар ишет мине хәтер кочагында. Зинһар ишет мине данын җуйган карлыккан тавышымны. Бар булмышым белән мин ялварам, тик бары хәтерлә бары. Бүген генә җибәрдем яннарымнан. Тугры юлда соңгы карашында язмышыңны бәйлә. Язмышыңны бәйлә мине, кичер мине. Белмәдек,
bilmedik. Tek sen işet mine, bara işet mine, yol şartında. Koratılgan vakit koyubuz, sandırılgan süyü, süzsüz süngen yıldız. Bugün gene seni, bugün gene jiberdim. Һәм шушы матур яшьләр бәйрәмен оештырды Татнефть компаниясы. Һәм белүебезчә, сезне дә Татнефть компаниясы чакырды әлеге бәйрәмгә. Әлбәттә, без Татнефть компаниясы белән инде бик күптәннән дуслар. Мин бик рәхмәтлемен әлеге компаниягә. Аның менә шәһәр өчен, шәһәр яшәүчеләре өчен, халык өчен эшләгән барлык проектлары, барлык эшләре өчен мең рәхмәтлебез. Һәм менә шушы чарага да чакырдылар. Беренче булып чыгыш ясадым. Татнефть компаниясы алдында баш иям. Рәхмәт сезгә бик зур. Искиткеч ярдәм итүче һәм дә инде бер кашан халык турында онытмаучы компания. Рәхмәт сезгә бик зур. Илназ, бик зур рәхмәт. Иҗатыңда уңышлар теләп калабыз. Син бәхетле, мин бәхетле. Җиргә сыймас ул бәхетне сизәсеңме? Ул бәхетне, саф бәхетне. Күңел тоя, син кабатла, без бәхетле. Мин яраттым, мин яраттым. Нурлы караш, елмаюың мин онытмам. Юлларыма жырлар аша, соңгы тапкыр барга әлемгә мин аңлаттым. Сине мин югалтмам. Әнә ул өстә, зәңгәр су төстә, безне сайлар алар ямьле җәйге айлар. Алда бик олы, шат җырлар тулы, бергә узган юлның тәүге хәтирәсе. Син бәхетле, мин бәхетле. Җиргә сыймас ул бәхетне сизәсеңме? Якка тарталар, яңгырлар һәм дауыллар, сине урап искән җилләр дәшә сиңа. Ясаган без адымнар, алтыннан һәм бакырдан, о минутлар килер әле, беләсеңме? Без бәхетле. Ясаган biz adımlar, altından һәм бакырдан, o minutlar килер әле,